Шаян ТВ каналында татар телен өйрәнүне дәвам итәбез. Достым, без татар теленең төрле бүлекләренә караган сорауларга җавап табабыз. Белемнәрне тагын да камилләштерәбез. Бүген исә без татар телендәге кызыклы очракларга тукталып узарбыз. Сүз башындагы ю, я хәрефләренең нечкәлеген белдерү өчен бу хәрефләрдән соң килгән тартык артыннан нечкә сузык аваз хәрефе булмаса, нечкәлек билгесе куела. Мисал өчен, яшь, ямле, юнле, яп, яшь. Биредә күргәнегезчә, я, ю хәрефләреннән соң килгән тартык авазлардан соң безнең нечкәлек билгесе языла. Кушма сүзнең икенчесе я, ю, й хәрефенә башланса, алар арасына айыру билгеләре, нечкәлек һәм калынлык билгесе куела. Беренче сүз нечкә булса, нечкәлек билгесе. Мисал өчен, төньяк сүзендә, монда безнең беренче сүз төн, икенче сүз як. Беренче сүз нечкә сузык аваздан булганга күрә, безнең төн сүзеннән соң нечкәлек билгесе куела. Әгәр дә инде безнең кушма сүзләрдә беренче сүзебез калын сузык аваздан тора икән, бу очракта безнең калынлык билгесе куела. Мисал өчен, аш яулык сүзе. Биредә безнең аш сүзе калын сузык аваздан тора. Шуңа күрә ике сүз арасына без калынлык билгесе куябыз. Аш яулык, сул як, ал япкыч. Шәкертләр, белемнәрне ныгытып алыйк. Сүз башындагы ю, я хәрефләренең нечкәлеген белдерү өчен бу хәрефләрдән соң килгән тартык артына нечкә сузык аваз хәрефе булмаса, нечкәлек билгесе куела. Мисал өчен, яшь, ямле, юнле, яп, яшь. Кушма сүзнең икенчесе я, ю, й хәрефенә башланса, алар арасына айыру билгеләре, нечкәлек һәм калынлык билгесе куела. Әгәр дә безнең беренче сүз нечкә аваздан торса, нечкәлек билгесе, төньяк, бер еллык, күп еллык, бер юлы. Әгәр дә инде калын сузык аваздан торса, калынлык билгесе куела. Мисал өчен, аш яулык, сул як, ал япкыч. Шәкертләр, өй эшенә дә күчәр вакыт җитте. Биредә күрүегезчә, нокталар урынына дөрес итеп хәрефләрне куеп язарга кирәк. Без сезнең җавапларыгызны Шаян ТВның Instagram битендә көтеп калабыз. Дуслар, бүгенге сабакны белмәсәң, иртәгеге сабакны бигрәк тә белмәссең. Шуңа күрә һәр көнне белем алуга омтылып, камилләшеп яшик. Сау булыгыз.